Кунаксыл безнең халык. Кунак килһә, тавын корган һәм каляның иң һимәден кунагына һугындырган. Күпме тапкыр һыйлаһак та туя белмәс булды кунак. Һугынырга теләй безнең башыбызды. Шабылдата ябырбыз, юк бит шундай ишегеле. Бер кунаксыл дигән һүздәр без кол дип ишетелә. Мәскәүдең төрле вузларында белем алган студентлар һәм Шаршау театр студияһы бүген шигърият кисәһе үткәрә. Кайда иттегез Уралтауның карурманын, алтын, көмешен? Залда ата-әсәләр, балалар һәм шигърияткә битараф булмаган башка якташларыбыз. Бүген без тамашасы хәзерге башкорт шигърияты менән таныштырабыз. Бына тоқанырга тора. Таралырга тора ул ялкын. Башкорт теле халкын һөйләгән. Һәр милләттә шуны яратһын. 20-нче буат бөек шагыйрьләребезнең иҗатын барыһы ла белә, таный һәм югары баһалай. Акыл өйрәтүдән башы сыкмай, гамәл кылмас камыр батырдар. Ә яңа буат шигырьләре ниндәй? Шигърият бүген ниндәй һораудар куя? Ниндәй проблемалар күтәрә? Нимәгә өндәй? Әсәр теле, башкорт иле, аерылмак төшенсә, башкорт йылы илем өсөн урайынан моң чәсә. Сәхнәнән һөйләнгән һәр шигырьдә яуап эзләнә һәм тамашасыга кайтардык.